Алтын Урданың тагын бер феномені бар. Менә ул соңыннан да булмый, аннан алды да үрнәген китерү авыр. Ул шәһәрләрнең, далада зур шәһәрләрнең барлыкка килүе һәм далада яшәгән күчмәннәр белән бу шәһәрнең симбиоз булуы. Моңа иң беренчеләрдән игътибар итеп ул мәсьәләне күтәргән галим ул Федоров Давыдов, аның билгеле бер археолог. Менә Алтын Урда күчмәннәрен әгәр дә без карасак, соңыннан да күчмәннәр була. Мәсәлән, йортларда гына яшиләр, әйме күчмә, классик шаганаклардан, әдәбияттан күргәнебез күчмәннәр бар. Шәһәр юк, менә күчмәннәр алар. Хайваннарын карыйлар, көтүләре, зур көтүләре бар. Алтын Урдада күчмәннәр андый түгелләр. Иң әзеннән Алтын Урданың үзәк һәм көнбатыш өлешендәге күчмәннәр һәм зур шәһәрләрнең бар. Мәсәлән, әйтик, Алтын Урдада бүгенге көндә 200-гә якын шәһәр билгеле, Алтын Урданың шәһәре. Ул вакыт өчен җитди сан дип әйтик. Һәм зур шәһәрләре, мәсәлән, Түбән Иделдә, анда шәһәрләр арасы шәһәр тирә-ягында авыллар менә туктамыйча бара. Ягъни агломерация дип әйтә алабыз. Һәм җитмәсә лә Алтын Урда шәһәрләре крепость белән әйләндереп алынмаган. Ачык, тулысынча. Беренчедән без курыкмыйбыз. Без теләгән кеше килсен дигән кебек көлеп әйтәбез инде. Икенче яктан бу тулысынча ачык корылган. Ни өчен соң бу феномен бу шикелдә дәвам иткән? Мәсәлән, күчмән шәһәрдә дә яшәргә мөмкин. Күчмән дә булып йөри ала. Yani şəhər белән эшле-тышлы бу кеше. Күчмән тормыш ул шәһәрдән, утрак тормыштан бик нык ансыз яши алмый. Нигә? Чөнки күчмән, әйтик, менә разделение турында дип әйтәбез, бит Европада да килә, монда да шуның кебек. Ул хайваннар белән, хайваннар үрчетә, игенчелек белән шөгыльләнергә мөмкин. Шәшә дә соңыннан ала, мәсәлән, Барбара һәм Кантарини буларны мәсәлән ачык калдырган. Үзләре күчмән, но игенче яшәләр. Менә шәһәрдә инде монда тимерчелек, башка һөнәрләр бар, менә алар бер-берсен тулыландырып торалар. Һәм Алтын Урдада бу феномен тулыландырып торган. Нәрсәдән соң ул, ничән соң бу феномен булган? Һәм ни өчен ул соңына җимерелгән? Менә монарга игътибар иткәндә без карый алабыз, хәтта мәсәлән ханнар да күчмә урдада яшәгәннәр, җәй көне күчкәннәр, кыш көне шәһәрдә торганнар. Үзләренең сарайлары булган торганнар, җәй көне зур урда күчеп йөргән. Ул урданы караганда да бу йортлар күчеп йөри торган дип күз алдына китерергә түгел, менә шаганаклардан да күргәнчә шәһәр күчеп йөргән. Нинди шәһәр? Анда бар, үзләренең һөнәрчеләре бар, тимерчеләре бар, акча да сугылган, хәтта мәсәлән, урда Әл-Муаззам, урда Базар, урда Әл-Җәдид дип Алтын Урданың акчалары бар, кайда басылган? Ягъни урдада басылган, күчеп йөргән урдада. Хан яшәгән, анда аның хатыннары, бөтенесе күчеп йөри һәм әлбәттә комфорт әйберләр бөтенесе бар. Зур йортлар, 150 кешелек сыярлык йортлары бар. Килә. Алар җәй көне менә Алтын Урданың улуслары, зур шәһәрләр арасында Крым, Болгар, менә Түбән Идел, Сарай арасындагы шы җирдә күчеп йөргәннәр. Ягъни бу контроль ягыннан да яхшы. Илен дә күрә, бөтенесен алып бара. Һәм хан һәр җирдә аны күрәләр. Хан шундый зур территорияны идара итә ала. Ул вакытта беләсез, тиз генә хәбәр җибәрү, ничек элемтәдә тору мәсьәләләре бүгенге көндә кебек төшенергә түгел. Шуңа күрә менә бу система бик эффектив булган. Нәрсәдән соң ул шулай барлыкка килгән, ни өчен җимерелгән дисәк, менә Шыңгыз дәүләтенә карарга кирәк, Шыңгыз Зый дәүләтләренә. Шыңгыз ханның оныклары, уллары корган дәүләт Китайда, Юань империясы, аннан соң Урта Азиядә Шагатай улусы, Иранда Хулагу улусы һәм Алтын Урда. Менә Евразияның әйтергә кирәк иң зур өлешен кулында тоткан бу Шыңгыз дәүләтләре. Һәм аларның иң беренче менә төп аларны характерлаган әйбер ул алып сату эше. Менә карваннарның йөрүе, таможня, пошлиналарның бик әз булуы. Мәсәлән, без бөтенесе буенча чыганаклар юк, әмма Кара диңгездәге пошлиналарның 3-4% кына булганын күрә алабыз. Ягъни пошлиналар әз,
Жетер ки син минем территория аша үт, товарыңны алып бар. Менә син товарың белән бер нәрсә булмый. Үлеп китсәң дә синең товарың гаиләңә кайтарыла, я дустыңа кайтарыла. Таможень пошлиналары бик әз. Әйдә менә кил, бөтен сиңа шартларны булдырам. Бүгенге көндә менә свободный экономический зоналар диләр, әйме? Алтын Урдада да алар булган. Мәсәлән, Крымда әйтәбез, без аны башка төрле характерлап та булмый. Ул чөнки анда килә, товарын бушата, бөтен Китайга кадәрле җибәрә. Пошлиналар бик әз. Бүгенге көндә анда пошлиналар да бар микән әле, мәсәлән. Менә Юань империясында Хуанхэ буенча алып барган алып сатуның күләмен тикшереп карыйлар. Ул 20-нче гасырның башында, 13-нче гасыр башындагы күләмгә генә барлыкка җитә ала. Ягъни 13-нче, 14-нче гасырның беренче яртысында булган күләм дәүләт җимерелгәннән соң 20-нче гасыр башында гына ул күләмгә кайтып була. Ни өчен бу хәтле булган? Менә зур Евразия территориясында ул вакытта әле беләбез Америка ачылмаган, әйме аннан алып сату юк. Кризис булганнан соң бит инде ул ниләрне эзли башлыйлар, юлларны эзли башлыйлар. Һәм менә күп товар, әйтик, бүгенге көндә дә шелковый путь дигән проект бар, әйме, Китай белән берләштерү, Россия территориясы аша үткәргә телиләр. Аның булган берничә юлы, иң төп юллары 2 юл булган. Берсе төньяк трансконтиненталь юлы, берсе көньяк. Төньягы менә Алтын Урда территориясы аша үткән. Ул Алтын Урда дәүләте корылганча кадәрле ул юллар булган да, әмма ул төп булмаган, көньяк төп булган. Алтын Урда җимерелгәннән соң да ул шулай ук биткән инде юл көньягы күбрәк булган. Бүгенге көндә дә беләбез көньяк беренче урынга чыкты инде. Менә Россиягә да бу менә сылтама ясасак, Алтын Урда вакытында нәкъ менә бу юл булган дип күрсәтеп була. Менә шуның өчен алып сату яхшы көчле булгач, менә шуңа күрә күчмәннәр дә ихтияҗ кадәрле генә йөриләр. Алар гаскәр була, алар саклыйлар юлларны. Төп алга барышы ул шәһәрләр барлыкка килә. Шуңа күрә менә бу симбиоз, чынында әйткәндә, ул симбиоз бүгенге көндә дә әле өйрәнүен көтә. Менә бик күп хәзер археологлар менә бу мәсьәләләрне шәһәр һәм округа дип әйтәләр инде. Чөнки бу шәһәрләр генә булмаган, ул округа белән зур шундый агломерациялар булган. Аларны аңлату бүгенге күзлектән һаман җитеп бетми. Чөнки аны, менә әйткәнемчә, аны бер феномен итеп кабул итәргә кирәк. Менә Монгол дәүләтләре, Чингис хан көргән дәүләтләр, Юань империясы иң беренче, Урта Азиядагы Чагатай улысы, соңыннан Хулагу дәүләте җимерелгәннән соң, Алтын Урдада да бу система әлбәттә җимерелә башлый. Соңыннан дала эчендә генә булган бу шәһәрләрнең әлбәттә алып сатуга гына корылган, үзенең менә бер урынын тапкан бу шәһәрләр әлбәттә бөлгенлеккә киләләр һәм кайсы җирләрдәдер күчмәннәр барлыкка килә, көчлелек китә, шәһәрләр бетә башлый. Симбиоз шуннан таркала. Ягъни бу бөтен нәрсә аңлата, менә Евразия территориясында бер глобаль алып сату хуҗалыгына корылган бер система дип әйтә алабыз. Шәһәр төшенчәсе бүгенге көндә әгәр дә без карасак, менә Европа һәм рус терминологиясына күрә килгән город, огород, огороженный дип әйтәме? Алтын Урда шәһәрләре алай түгел, крепостлар юк, огорожен түгел. Һәм мәсәлән, соңыннан рус дәүләте бу җирләрне алгач, көчләнә һәм рус шәһәрләре корыла. Әмма аларны да, мәсәлән, ничек аерып була дигәндә, авыл дип карарга кирәк инде. Аларның да крепосы булган авыл. Нигә? Чөнки беренчедән саны күп түгел, крепосы бар, эчендә авыл өйләре инде. Ул соңыннан гына үсеп китә, 19-нчы гасырларда гына ул шәһәр, менә бүгенге төшенчә шәһәренә әйләнәләр. Алтын Урда шәһәрләренә килгәндә, аларны әлбәттә менә бу бүгенге төшенчәдән аерыбрак карарга кирәк. Чөнки урта гасыр эчендә алар аңлашылмаган булган, аерым булган. Ничек инде синең крепость юк, әйме? Юкса карасак, зур шәһәрләр. Шәһәр дигәндә без нәрсәләрне китерә алабыз? Мәсәлән, анда да һөнәрчелек урыннары бар. Әйтик, керамика, мәсәлән, керамика археологлар тарафыннан иң күп табылган әйберләрдән. Әмма һәр дәүләттә, мәсәлән, үз керамикасы булмаган. Менә Алтын Урдада ул керамиканың мишләре табылган, анда брак булган табыла, ягъни димәк ки, монда җитештерелгәнлеге, тимерчеләрне, ковёрниләре, башка, ягъни монда җитештерүдә булган. Әмма ул җитештерү генә түгел, Алтын Урда шәһәрләренең тагын бер үзенчәлеге алып сату нигезенә корылган.
алып сату менә бу җирлектә генә түгел, ә менә бу бөтен Евразия киңлегендә төшенергә кирәк. Чөнки караваннар Китайдан алып, монда кадәр Европага кадәрле, Крымга инде, Крымнан әлбәттә Европалыкалар алып китә. Менә бу бөтен Евразия территориясындагы алып сату, бөтен товарларның моннан үтүе. Шәһәр беренче урында менә шушыны килә, алып сату өчен килдең дә товарыңны куйдың, я да склад кына кирәкме бит. Ул килде, анда ял итә, әйме? Туктап кала, нәрсәдер ала. Менә Алтын Урдада, безнең Булгарда да аны күрәбез, мунчалар күп. Мунчаларны да менә тикшергәндә, ул бардың да жуына торган урын гына түгел, ә менә ял итә торган урыннар. Анда хәзер менә аңлашылганча инде анда да караван-сарайына килә, ул алып сатучы, аның зур складлары бар, куйды, товарны куйды, бәлки нәрсәндер сата, монда ниндидер ул эшләр алып бара. Мунчада бара жуынырга гына бармы, я сөйләшүгә бара, ял итә, алып бара. Менә шәһәр менә бөтен бу комфортны да тәкъдим иткән, бу ягыннан да. Һәм үзендә җитештергән товары да бар. Менә сиңа нәрсә кирәк, ал моннан да алып була. Хәтта бу алып сатуда ханнар да катнашканнар. Мәсәлән, үзеннән акча биргән. Синең бу нигә? Куям, аннан соң әлбәттә сатабыз, күбрәк кайта. Ягъни дәүләт системаны бүген көндә Япониядә байлар, зур корпорацияларның кешеләр дәүләт башына да килә бит, менә шуның кебек идарә иткән. Менә шу системаны кебегрәк күз аллап була. Алтын Урдада дәүләт корылып утырганнан соң, яулар биткәннән соң тынычлык. Һәм ул вакытта тирә-якта тынычлык белән проблемалар. Мәсәлән, әйтик, Көнчыгыш, якын Көнчыгыш һәм Анатолия территориясында тынычлык юк, чөнки Хулагу дәүләте корыла, анда каршылыклар, аннан бик күп халыкның күчкәне Алтын Урда территориясына күчеп килгәннән аңлашыла. Һәм беренче нидә күчүне җиңел шәһәр халкы да күчә. Нигә? Чөнки ул җиргә генә бәйләнмәгән. Башка территориядан күчеп килә ала. Һәм менә төрле археологик һәм язма чыганаклар нигезендә әйтә алабыз, Алтын Урдага чынлап та 13-нче гасырда тирә-яктан бигрәк тә мөселман дәүләтләреннән күп кеше күчеп килгәнне аңлашыла. Һәм бигрәк тә алар шәһәргә күчеп килгәннәр. Зурмы шәһәрләр? Әйе, зур шәһәрләр, һәм аларны агломерация итеп барырга кирәк. Менә крепостьта да булмагач, аның тирә-ягындагы менә бу округа дип әйтелә инде ул. Шәһәр һәм округа дип өйрәнелә бүген көндә. Нигә? Чөнки шәһәр менә һөнәрчелек булган территорияны алсак, менә авыл хуҗалыгы белән бергә бәйле. Авыл инде ул, аның пригороды кебек, менә округалары бар. Булары да бер үк агломерация, аның өчен аны бүгенге көндә дә Алтын Урда шәһәрләрен ничек характерлаштыру, аны ничек аңлатырга бүгенге көндә дә әле бәхәсләр бара. Ягъни чөнки аны бер менә Рус дәүләтендәге шәһәрләр я да Европа шәһәрләре итеп кенә карарга ярамый. Шәһәрләрнең санына килгәндә, әлбәттә ул вакытта иң зур шәһәрләр 10-20 мең кеше, әгәр дә инде 50-60 мең булса, инде ул бүгенге көндә Мехико шәһәре, Нью-Йорк шәһәре дип төшенергә кирәк. Менә Алтын Урданың берничә шәһәрне чыганаклар яхшы гына язып калдырганнар. Соңыннан Шума белән дә бәйле, менә Караулет белән, я да Ибн Баттутаның Сарай шәһәрендә йөреп, нинди саннарны әйтеп китә ул. Менә анда күрәбез, Алтын Урданың Сарай шәһәре 80 мең тирәсе булган кеше. Ул вакыт өчен инде бу әлбәттә бик зур шәһәр санала. Крымда, мәсәлән, 70 мең. Менә Үкәк шәһәрен санын кидерә ул. Булгарны ничектер менә әйтеп була. Бу шәһәрләрне караганда, алар әлбәттә ул заман өчен бик зур шәһәрләр саналганнар. Бер дә әле округаны да китерсәк, демәк ки Алтын Урданың менә бу алып сату системасында демәк ихтияҗ бу хәтле булган ки, ул хәтле шәһәрләр бу нидә һәм тынычлык. Менә тынычлык бетә башлагач, ул шәһәрләр иң беренче җимерелеп югалып бетәләр. Нигә өчен? Чөнки алып сату хуҗалыгында булган кешеләр, әлбәттә алар тынычлыкны эзли. Кайда мөмкинлек бар, менә реакция бик, менә сияси үзгәрешләргә реакция бик тиз бирә торган шәһәрләр. Һәм Алтын Урданың да менә феномены да анда дип әйтеп була инде шәһәрләрнең.